Һәр мөселман кешесе өчен иң кадерле һәм көтеп алган айга аяк бастык. Аның беренче кичен Казанда аеруча зурлап каршылыйлар. Мондагы ифтар башкаларыннан аерылып та тора әле, чөнки ул Төркиядәге җир тетрәү нәтиҗәсендә һәлак булган кешеләр истәлегенә багышланган. Ифтарны әлеге фаҗигадә гомерләре өзелгән меңләгән кешенең рухына дуга кылып башлыйлар. Монда бүген бик күп кунаклар килде. Алар арасында Казакстан, Үзбәкстан, Төркмәнстан, Иранның Татарстандагы консуллары да бар. Барысы да Türkiye'nin Kazandагы генераль консулы чакыруы буенча җыелган. Sadece bizim için değil, bütün Müslüman alemi için bugün Türkiye'dәге фаҗига безне бик нык тетрәндерде, чөнки анда 50 меңнән артык кешенең гомере өзелә. Безгә барлык милләт вәкилләре ярдәмгә килде. Алар гуманитар йөкләр, волонтерлар җибәреп тә булыштылар. Без монда барысына да рәхмәт әйтергә җыелдык. Ифтарларда кайбер кешеләр белән без елда бер тапкыр гына очрашабыз, күрешәбез. Моны дигән форсат ифтарларыбыз. Гомумән Рамазан ул зур мәдрәсә булып санала. Барыбызга ул мәдрәсә, чөнки бер йотым суның кыйммәтен аңлый башлыйбыз Рамазан вакытында гына. Ифтарда хәйриячеләр, эшмәкәрләр дә бар. Барысы да тормышын изгелек кылуга багышлаган кешеләр. Бүгенге чара алар өчен аеруча әһәмиятле. Безнең ифтарлар халыкларны берләштерә. Biz yıl sayın iftarını Ramazan ayını көтәбез. Biz izgi гамәлләр кылабыз. Bu ayını her bir bizim эшләгән эшебез ул Аллаһ Тәала алдында бик зур эш һәм Аллаһ Тәала аны өчен бик зур бирә бүләкләре. Бик яхшы бүген җыелдык менә. Менә карагыз әле ничә монда яшьләр. Менә шуңар шул яшьләргә ифтар алдыннан күбрәк сөйләргә кирәк менә. Аңлатырга нәрсә ул ифтар, аның иштәлеген, аның мәгънәсен. Мондый кешеләрне туган авылым комплексында Татарстан мәчетләрендә көн сайын уздырырга ниятлиләр. Fashion ифтар республика күләм ифтарда оештырылуы планлаштырылган. Алар да изге күңелле дин кардәшләрне бер урынга җыячак. Рамазан 22 мартта башланып, 21 апрельдә тәмамланачак. Бу барлык мөселманнарны берләштерә торган ай. Рамазан барлык туганнарны очраштыра, ә иң мөһиме аларны изге гамәлләр кылдыра. Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.